Assalamu alaykum, газиз татар халкы. Сіз Татарстанның төп җиде яңалыгын карыйсыз. Узган атнаның төп мөһим вакыйгасы бердәм сайлау көне булды. 11 сентябрьдән 13-нә кадәр республикада Дәүләт Думасы һәм Дәүләт Советына депутатлар сайлаулардан кала, тагын Татарстан президенты сайлаулары да узды. Гадәттәгечә барда эксцессларсыз узды. Гамәлдәге президент Рөстәм Миңнеханов ышанычлы җиңү яулап, илнең иң уңышлы регионнарын җитәкләп калды. Россия премьер-министры Михаил Мишустин Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев һәм язучы Гүзәл Яхинага мәдәният өлкәсендә Россия премияләрен тапшырды. Бүләкләү тантанасы Мәскәүдә узды. Премияләр әле март аенда ук билгеләнде, әмма коронавирус пандемиясе сәбәпле бүләкләү тантанасын кичектерергә мәҗбүр булдылар. Шәймиев Болгар тарихи археология комплекс һәм Зөя утыру шәһәрчеген музификацияләштерү өчен бүләкләнде, ә Яхина премияны Зөләйха күзләрен ача романы өчен алды. 16-нчы Казан халыкара мөселман киносы фестивалендә махсус бүләкләргә лаек булган һәм конкурс программасының лауреат фильмнары билгеләнде. Конкурс исемлегенә 52 картина сайлап алынды. Иң яхшы уен фильм номинациясендә Гран-при Город Чанфэн фильмы режиссеры Кытайлы Ван Цзиньга бирелде. Милли конкурс номинациясе җиңүчеләре аерым билгеләнде. Анда Татарстанда яисә республика белән берлектә иҗат ителгән фильмнар, шулай ук Татарстан турындагы фильмнар керде. Иң яхшы фильм дип Илшат Рахимбайның «Әпипә» картинасы танылды. Төрле номинацияларда Султан Сөнгатуллинның «Танцуй в углу», Илина Касимованың «Шла-шла и увидела», Сергей Киатровның «Ревизские сказки. Архивное дело», Амир Гали Аскаровның «Волчий яр» фильмнары җиңде. Мәскәүнең Пресненский суды актер Михаил Ефремовны үлем очрагы булган юл һәлакәте өчен гомуми режимлы колониягә 8 елга билгеләде. Актер юл хәрәкәте кагыйдәләре бозылуының саксызлык аркасында кеше үлеменә китергән һәм исерек йөртүче тарафыннан кылынганлыгы турындагы пункты буенча җинаять кылуда гаепләнә. Ефремов шулай ук 800 мең сум түләргә тиеш була һәм артистның йөртүче таныклыгыннан 3 елга мәхрүм итәчәкләр. Артистның дәүләт бүләкләрен тартып алмаска булдылар. Гражданин поэт хәзер хөкем ителгән гражданинга әверелде. Әлмәттә анимация мәктәбе ачылды. Бу Россиядә әлегә беренче һәм бердән-бер анимация мәктәбе. Аның концепциясе Союз мультфильм белән берлектә уйланылган. Мәктәп 2 корпуска бүленгән. Мәктәпкәчә балалар һәм өлкәнрәк яшьтәге балалар өчен. Мәктәпкәчә балалар мультфильмнар булдыруның нигезләре, ә өлкәнрәк укучылар 2D һәм 3D компьютер анимацияләренә һәм башка фишкаларга өйрәнә алачак. Миңнеханов мәктәп ачылышында татар әкиятләрен анимациялау белән шөгыльләнергә тәкъдим итте. Шул рәвешле яшь буынны милли фольклор белән таныштыру мөмкин булачак диде ул. Көз көне мәктәп укучыларын кабат дистанцион укытуга күчерәчәкләр дигән сүз дөреслеккә туры килми. Хәзерге вакытта моның өчен ал шартлар юк дип белдерде Мәгариф һәм фән министры Рафис Бурханов. Ведомство башлыгы билгеләвенчә, кайбер балалар бакчалары һәм мәктәпләрдә карантиннар булырга мөмкин, әмма бу гадәти күренеш. Шуңа да ата-аналар җиңел сулап куя ала. Татарстан ноутбук экраны аша дәрес өйрәтүләр кабат булмаячак. Чыгышы белән Казаннан хәзер Америкада яшәүче Алсу исемле Шәфкать Туташын Детройт шәһәрендәге муралда сурәтләгәннәр. Сурәттәге бер төркем белгечләр арасында янгын сөндерүче полицейский, табиб, ана һәм Шәфкать Туташы ясалган. Шәфкать Туташы карантинның беренче айларында һич кенә уйламаганнан килеп чыккан чир белән көрәшкә беренчеләрдән булып чыккан медицина персоналын гәүдәләндерә. Девардагы заманча сурәттә Алсу үзенең зәңгәр эш киеменнән төшерелгән. Узган атнаны билгеләгән төп яңалыклар шушылар иде. Ассаламу алейкум, газиз татар халкым.